Әхмәдзәки хәзрәт Сафиуллин исемендәге тәгълим үзәгенә Айсулу 1 еллап йөри. Шушы вакыт эчендә татарча сөйләм телен баетып кына калмаган, төрле ризыкларда пешерергә өйрәнгән. Хәзер өйгә кайткач та мин әти-әнигә әйтәм, әйдәгез татарча гына тырышып сөйләшергә, милләт бетмәсен өчен, милләтебезне сакларга кирәк. Үзәктә алып барылучы татар теле дәресләрендә 120 бала шөгыльләнә һәм әйтергә кирәк, бу татар милләтеннән булганнар гына түгел. Мин рус кызы, ләкин мин бик яратам татар телен. Мин мәктәптә һәм образовательный центрда татар телен өйрәнәм. Миндә күп татарлар, минем дусларым бөтенсе татарлар. Шуңа күрә мин бик яратам татар телен. Балалар белән татар телен генә өйрәнеп калмыйча, татар халкы, гореф-гадәтләрен, татар орнаментларын, халык ашларын, милли киемнәрен өйрәнәбез, чөнки минем уйлавымча, һәм инде минем уйлавымча гына түгел, бала татар телен өйрәнеп кенә калмыйча, тарихын да белергә тиеш. Һәм инде без менә бөтен нәрсәне өйрәнеп, бөтен якларын өйрәнеп, балаларда үзләренең татар булулары белән горурлык хисләрен тәрбиялибез. 8 районнан килгән башлыклар, мәгариф һәм мәдәният бүлекләре җитәкчеләре Нурлатта туган телләрне саклау һәм үстерү ничек оештырылганы белән таныша. Кояшкай балалар бакчасында мәсәлән ана телен өйрәтүнең төрле усулларын кулланалар. Мәктәпкәчә учреждение тәрбияне тулысынча татар телендә алып баручы райондагы 9 бакчаның берсе. Онытта бит, уйламагыз, хәерле көн сезгә дә. Уеннар, җырлы биюләр, төрле әкиятләр, мультфильмнар күрсәтеп, һәм төрле менә лего конструкциялар аша үзебезнең телебезне үстерергә тырышабыз. 800-дән артык бала шөгыльләнүче Сәләт сәнгать мәктәбендә дә туган телгә мәхәббәт тәрбияләүгә аерым игътибар. Милли уен коралларында уйнау, бию, җырлау, рәсем ясауга истә быелдан театр сәнгатенә өйрәтүче эстетик бүлекчә ачылган. Татар мәдәниятына, татар сәнгатенә, татар җырларына гашыйк булып, үземнең укучыларыма да аларга мәхәббәт тәрбияләдем. Татар балалары гына түгел, башка милләттән булган балалар да рәхәтләнеп татарча җыр җырлыйлар, шигырь сөйләйләр, мөнәҗәтләр әйтәләр. Киләчәк балалар иҗаты үзәгенең дә бу юнәлештә ирешелгән уңышы бар. Үз телеңә, милләтеңә мәхәббәт түгәрәкләрдә тәрбияләнә. Стиль һәм дизайн студиясына йөрүче кызлар шуны исбатлый. Мин татар бизге ясыйм, ул свитшотка, футболкага, сумкага төшереп була. Атнага бер тапкыр билингваль студияда чуаш теле яңгырый. Түгәрәккә йөрүчеләр саны арта бару ана теленә ихтыяҗның күбәюенә ишарә. Бүгенге көндә райондагы 6 мәктәптә чуаш теле укытыла. Занятия ведутся, конечно же. Занятиеләр уен формасында алып барыла, шулай итеп балалар туган телләрен өйрәнә. Чуаш телендә әти-әни сүзеннән башладык һәм дәвам итәбез. Туган телләрне үстерүне гамәлдә караганнан соң зона семинар киңәшмәнең пленар өлеше. Биредә Марат Әхмәтов Кама аръягына керүче районнарда бу эшнең ничек оештырылуына үз бәяләмәсен бирде. Нурлатта туган телгә игътибар артуын ассызыклады. Долгие годы в районе сохранился вагнер. С приходом Алмаз Салимовича потихоньку обращая на эти проблемы внимание. Это не только ввод родных языков, до того работа им была уже начата. И в районе формировался сейчас определенный базис, на котором и дальше еще надо будет развиваться. Шуңа да туган телне халык тарихын яхшы белгән заманча шәхес тәрбияләүне дип бурыч итеп саныйбыз. Ана теленә өйрәтүче укытучыларны истәмә бүләкләү, кабинетларны уку әсбаплары белән җиһазлау, татар һәм чуаш теленнән олимпиадаларда катнашучылар һәм гомуми дәүләт имтиханнарын тапшыручылар санын арттыру. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары һәр пункт буенча җентекле анализ ясады. Күп позицияләрдә Нурлат районы яхшы күрсәткечләре булганнар арасында. Надо тонко работать, особенно директорами, руководителями образовательных учреждений. Они дальше поработают. Но, безусловно, образ жизни самой территории должна быть благоприятной для формирования, для сохранения наших языков. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов район башлыгына күп милләтле Нурлатта телләрне саклау һәм үстерүгә керткән нәтиҗәле хезмәте өчен рәхмәт хаты тапшырды.